Эшкә кулы янса, Өстарган бу диләр, күпеләргә күрергә өйрәнә фиксиләр. бар аларның мәктәбе, ничек соң булмасын? Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Датчик. Бу детальне яңасын алмаштырырга кирәк. Евгений Евгеньевич, әйдәгез без складка барып киләбез. Алайса сезгә уңайсыз бит. Сез төзәтүегезне дәвам итегез. Килешәм, тик исемен истә калдырыгыз. К1271 истә калдырырмын. Бу Лизакай гел вакытсыз йөри. Киткәнен көтәбезме? Тагын нәрсә? Артыннан үтеп китәрбез. Икрик, деталебез кайда? Монда. Әзерме? Әзер. Алайса алга. Менә сез кайда икәнсез, Евгений Евгеньевич? Нәг ишек үзе ачылып китә? Ябыла да. Эш шунда килезекаем. Безнең ишек хәзер автомат рәвешендә эшли. Мин аңа кичә хәрәкәт датчигы куйдым. Хәрәкәт датчигы ул хәрәкәт ясаган барлык әйберләрне күзәтеп тора торган электрон күз. Күргәнегез бармы? Кибетләрдә, аэропортларда ишекләр кешеләр алдында үзеннән-үзе ачыла. Хәрәкәт датчигы куелганга күрә ул кешенең ишек янына килеп җитүен сизеп ала да, ул электр двигателенә сигнал җибәрә. Двигатель ишекне ача, аннары кеше үтеп киткәч, автомат рәвештә ябып куя. Гаҗәеп кеше. Ләкин җыйнаксыз. Автомат ишек. Ник соң ул без складка барганда ачылмады? Без аның өчен бик кечкенә. Деталь зур. Датчик аны сизеп алды. Ни эшләргә инде? Без аны алдыйбыз. Дивар буйлап үтәрбез. Диварга якынрак булыгыз. Бу ишек артык автоматлаштырылган ахры. Тагын шул детальләр. Алып куйган идем түгелме соң мин аларны? Датчик безне барыбер күрә. Әйдәгез аны ватыйк. Ник ватарга? Аны биразга сүндереп торырга да була бит. Датчиклар кешеләргә төрле хәлләрдә ярдәм итә. Мәсәлән, кемнеңдер килүен сизеп, хәрәкәт датчиклары ишекне ача я ут кабызала. Машиналарга яңгыр датчикларын куялар. Яңгыр я кар ява башласа, алар пияланы чистарта торган щеткаларны хәрәкәткә китерә. Әле тагын яктылыкны сизә торган датчиклар бар. Кич белән караңгы төшкәч, алар урамдагы фонарьларны автомат рәвештә кабыза, иртән яктыргач киресенчә аларны сүндереп куя. Төтен датчигы бинада төтен чыкканын сизә. Андый датчик тәшвиш сигналын биреп, хәтта автомат рәвештә янгын сүндерү системасын кабыза ала. Тәртип. Сүндердек. Алайса алга. Тириш! Евгений Евгеньевич, биремне үтәдек. Булдыргансыз? Юк шул, юк икән. Бу бит К71-12. Ә миңа К12-71 кирәк. Игрик, син бит исемдә калдырдым дигән идең. Калдырдым. Соңыннан оныттым. Эх, син, тишек бош. Ярар, тагын бер барып килербез. Юк инде.
Үзем барып киләм. Искәртергә онытканмын. Без датчикны сүндердек. Хәзер ишек үзе ачылмый. Гений, туктагыз! Гафу итегез безне, Гений Евгеньевич. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясында тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле